Ну, элегрәк менә безнең шушы участок ачылган шәле. Халык күбрәк сорыйдыр инде менә именно ясалма каплату, орлыкландыруны сорыйлар иде. Чөнки күп кенә авылларда, фермаларда юк. Әле безнең якларда булганнары да бетте аның. Менә шушы пункт ачылу, ул инде халык өчен бик зур ярдәм булды инде. Киләчәктә тулысынча эшләрбез дип өметләнәбез инде. Әлегә белдерүләрне бирдек. Халык әкренләп булса да килә башлады. Барысына да ясалма каплату безнең бушка эшләнә. Бөтенесе дә бруцеллез лейкоз авыртуларына тикшерәбез, хозяйстволарына яз, көз 2 елга 2 мәртәбә тикшерелә инде ул. Шуннан соң керә туберкулизация обязательно. Яз, көз тикшерелә. Инде и обработкалар менә сибирский язуга, и бешенствога поголовно эшлибез. Лейкоз авыртуы кеше эчендә, хайваннар эчендә иң куркыныч авыртуларның берсе санала. Бу минем менә үземә караган авылларда, хозяйстволарда Аллаһка шөкер әле алай ук бик күп баш санында чыкмый. Менә мәсәлән, яз көне хуҗалыкларда каннарны тикшердек. 10 авылга минем 6 лейкоз чыккан иде. Шуның хуҗалары белән сөйләшеп, аларга аңлатып, предписание язып, biz 5-сен аның инде мясокомбинатка убойный пунктка җибәрдек. Менә берсесен әле покага инде калып торды, ул безнең буаз булып инде. Аны бозаулаганнан соң сөтен инде обязательно кайнатып кына эчәргә кирәк, хуҗасына аңлатылды. Сыерын инде көтүгә җиртергә ярамый, аны арканда гына или аерымына тотарга киңәш бирдек инде. И шуннан соң уларны әкренләп дальнейшем инде барыбер бетерү ягында дип сөйләштек инде. Аннан туган бозауны, ул тона бозау булуга карамастан, без аны инде сразу әйттек, аткорымга куярга куштык инде. Менә шулай итеп, шундый киңәшләребезне биреп, шулай итеп без аны бетереп барабыз әлегә хәтлек инде. Бөтенләй дә бетәр иде безнең участокта. Ну менә бу терлекнең әйләнеше, кемдәдер хайван үлә, аны ул читтән китерә. Менә шуның белән ул безнең һаман саен берәр сәрән чыгып бара инде. Әгәр дә халык менә аңлап шуны, бөтен ветеринарный справкалар белән генә алып кайтса, тикшертелгән мал гына кайта торган булса, без аны монда бөтенләй бетерер идек. Булмас та иде. Кызганычка каршы, әлегә хәтлек менә хайван терлеге шул читтән справкасыз кайткалмый әле менә. Шуның буенча инде әле ул проблемаларыбызның бар әзрәк, чыккалап тора. Халык күбрәк безнең инде мастит авыртуларына мөрәҗәгать итә, менә җилеменә вазелиннар сорыйлар, антибиотиклар ничек эчәргә дип сорыйлар инде. Шуннан соң ашказаны авыртулары, менә көз көне күбрәк инде күбенеп хайваннар була, шундый шартлар аларга мөрәҗәгать итәләр. Бешенство страшно.